Уралдағы бұрынғы бақыр иреті заводының тарихи харабалары тирәһен яңыртып құру проектын Башкортостандың Қалалар үстеру институты һәм Мәскәү урбанистика үдәге белгечләре Воскресенск авыл советы һәм халкы менән берлектә әзерләгән. Бүгенгә төзекләндерү эшләренең байтагына башлангыч салынган. Майдандар тазартылган, яәүле хукмактары һалынган, видео күзәтү, яктырту корылмалары куелган, сәхнә һәм амфитеатр төзелгән. Сәяхәтчеләр өчен уңайлыктар булдырыла, сауда рәттәре билдәләнә. Подрядчы компания итәкчеһе билдәләвенчә, икенче этапта буа тирәһен төзекләндерү каралган. Планда шулай стадионды тергедеү, кемпинг һәм глэмпинг төзеү. Хезмәттәшлек белән кызыксынып авыл советына мөрәҗәгать иткән эшкуарлар да бар. Ради Хабиров эшләрне тизләтергә һәм быел 1 октябрьгә төзекләндерүнең беренче өлешен тамамларга чакыра. Вот я где-то года 1,5 назад здесь был зимой, показывал, что было, а сейчас показываю. Мы за это время победили на всероссийском конкурсе, получили федеральное финансирование, добавили своих денег и вот сделали благоустройство. Завершим до 1 октября здесь. Но здесь уже все комфортно. Это визит-центр за моей спиной. Дальше храм, который тоже жители просят установить, и приступим к его восстановлению. Республика башлыгы Воскресенск бакыр иретү заводының бүгенгә тиклем хакланган биналарын караны. Көньяк Уралда тәүге металлургия заводына саудагар Твердышев нигез салган. Завод 1745 елның 16 ноябрендә эшләй башлай. Ошо вакыйга төбәктә тау тукымдары эшкәртү заводтары үсешенә башлангыч сала. Артабан Серик буа тараугында Көньяк Уралда 20 металлургия заводы төзелә. Воскресенск заводы менән бер бүтән җитештерү берәмегенә әйләнгән Верхотур заводы ла шул ук вакытта барлыкка килә. Завод 1902 елга тиклем эшләй. 150 ел эчендә Воскресенск металлсылары 28 000 тоннага якын саф бакыр иретеп узата. Бүген Воскресенск бакыр иретү заводы комплексы кала төзелеше һәм архитектураның федераль кимәлдәге комарткыһы дәрәҗәһенә ия. Рәсәй халыкларының мәдәни мирасы дип танылган. Туратау геопаркы биләмәһенә инә. Ради Хабиров республиканың транспорт министрлыгына Ишембай белән Мәләүез районнарын тоташтырган 7 километр автомобиль юлын кайтанан кору бурысын йөкмәтте. 2023 елда төзелешкә тотыну мөһим. Воскресенскийдің яна бер горурлыгы картиналар галереяһы ремонтка мохтаж. Башкортостанда Мәскәү мәктәбенең 1940-90 еллардагы живописи, графика һәм скульптура өлгеләре хаклаган бердән-бер галерея ул. Сәнгать әсәрләреннән тыш бында борынгы авылдың тарихы һәм мәдәнияте музее бар. Картиналар галереяһы бинаһы ла мәдәни мирас объекты дип танылган. 1902 елдан алып был йортта рус укытучылыгы исемендәге күсмә лазарет табибы, билдәле хирург Эдгар Карлейс яшәгән. Музей бедере Ирина Баранова галереяның 1970 елда Суриков исемендәге художество институты карамагындагы махсус рәссамдар мәктәбенән Бөек Ватан һугышы елларында Воскресенская авылына эвакуацияланган укучылары теләге белән асылганы турында һөйләй. Хугыштан һуң уларның күбеһе Рәсәй художество академияһы мөхбир әгъзалары дәрәҗәһенә үрләй. Рәсәйнең дәүләт премияларына өлгәшә. Бабицын Виктор Алексеевич является главным инициатором создания этой народной картины галереи. Именно он впервые высказал мысль о необходимости создания на этой земле народной картинной галереи. Он приехал сюда в 1970 году с другом Русланом Кобозевым, тоже художником-воскресенцем. Писали здесь этюды, портреты стариков. Потом впервые пришли в партком нашего колхоза. Высказали мысли о необходимости, целесообразности создания здесь народной картины галереи в знак благодарности. Музейда балсык көршәктәрдән алып току станоктарына тиклем борынгы кәсеп өлгеләре лә урын алган. Ради Хабиров бинаның кыегын ремонтлау, идәннәрдә алмаштыру әмәлен күрергә кушты. Эш сәфәре барышында Ради Хабиров Мәләүез районы Салават исемендәге колхоз авыл хуҗалыгы кооперативы басуларын да караны. Хуҗалык итәкчесе Рамис Иманголов быелгы уңыш торышына яхшы баһа биреп, гектарынан 45 центнер ашлык алырга өмет бар дип белдерде. День уборка только начата, заложили 1000 тонн озимой пшеницы. Вот, в принципе, качество позволяет реализовывать на экспорт. Надеемся, что и в дальнейшем-то получится собирать такой урожай. Вот, но в этом году процентов на 40 урожая ожидается больше. Вот, поэтому работаем. Пораньше работу начали. Погода пока позволяет. Авыл хуҗалыгы кооперативы өстен инвестиция проекттарын буйымга ашыра. Үсемселектән тыш бында хугару системаһын файдалануга тапшыру, югары итештерүчән техника һатып алу, Голштин фриз тукымлы мал үрсетү яйга һалына. Республика башлыгы шулай ук Мәләүездә вулканизацияланган резинанан кием һәм аксессуарлар итештерүче Ликом җәмгыяте эшмәкәрлеге менән кызыксынды. Предприятие Рәсәйдә кулдарды хаклары өчен тәгаен бир сәткә итештерүчеләр арасында алдынгылыкка өлгәшкән. Уникальность нашего предприятия состоит как раз таки в том, что мы возникли не на базе какого-то существующего в советское время предприятия, а выросли, так сказать, с нуля. Весь коллектив, это вот самое уникальное и самая база, это, конечно, команда, которая у нас сложилась.
Вся технология – это наши разработки. 80% технологического оборудования – это тоже результат работы нашей механической службы. Әлеге вакытта предприятие 50 төр бейәләй бир сәткә өлгеләр эшләп сыгара. Полизар дип аталган үз патентлы сауда маркаһына ия. 2020 елда бунда һынау лабораторияһы сафка индерелгән. Нафиса Кинябаева, Павел Проломов, Марат Истамгалин, Салават Фәтхетдинов, Хәбәрдар, Башкортстан.